Assalamu alaykum muhtaram millatdoshlar. Isanmisiz, hurmatli tomoshabinlar? Xayrli kech, jir muzika suyuvchi do'stlar. Jırlay bilganlarga jırlar kerak, bilmaganga kerak bigirak. Jırны табулары ансат түгел, jırны югалтулар гыйбрәт. Ике гомер безгә насыйп булмас. Без яшибез җирдә бер туып. Шушы җирдә каласы килә. Мәңге онытылмас җыр булып. Qadrli do'stlar, bizning bugungi programmamiz Jir kirsin ko'ngilga deb ataladi. Tilaklarimiz shundan da izgi. Bugungi shuvalchiq zamonda tishda yilamsur kuzgi yomg'ir yog'ganda jonlaringizga jir shodligi üstəu, ko'ngilingizga jir suyunishi kirtu. Endi bugungi kechada sahna tutuşlarımız barысы da yoshlar. Шулай булгач, бүгенге кичәбез барышында сез моңлы җырлар тыңлап моңланырсыз, дәртле биюләр күреп дәртләнерсез, һәм әлбәттә инде без сезнең күңелегезне күрергә, сезне көлдерергә дә тырышырбыз. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сезебезне озакка сузмастан концертыбызны башлыйбыз. Бүгенге концертның җыр моң кичәсенең йөзек кашы, тажы, җырны үзенең кыйбласы дип сайлаган моңсыяр кызыбыз Лилия булар. Ул Актаныш районының Зөбәер авылында Әбүгали абый белән Зәмфира апаның 5 балалы гаиләсендә төпчек иркә кыз булып дөньяга килгән. 11-нче сыйныфны тәмамлаганнан соң, яшь башкаручыларның Сандугач кирде күңелгә дигән бәйгесендә катнашып, җиңеп чыга. Шуннан соң инде Лилиягә мәдәният оешмаларының да игътибары арта. Казан милли мәдәният үзәгенең стипендиаты булып, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать академиясен тәмамлый. Укып белем алганнан соң бер артлы җиңүләр, дуслык җыры, Агыйдел, Урмай моңы, Урал моңы, татар җыры конкурсларында лауреат исемнәрен яуларга өлгерү. Шулай итеп, хөрмәтле дуслар, кыю холыклы, тик тормас, изләнүчән, тере характерлы бу җырчы үзенең җырлары һәм моңнары белән халкыбызның мәхәббәтен яуларга өлгергән Лилия Муллагалиева. Kirek iken her daim Gaziz canlı yakın dostlarımdan Ayırmaşı mini Hıdayım Dağ jillere isker minutlarda Gün tuğanda yaktı nur bulup Yüreğimnin жылы rahmetleri Barıp jitsin sizge jir bulup Jillere isker minutlarda Gün tuğanda yaktı nur bulup Yüreğimnin
jillere isken minutlarda gün tuğanda yaktı nur bulup yüreğimnin жылы rahmetleri barıp jitsin sizge jir bulup yüreğimnin жылы rahmetleri barıp jitsin sizge jir bulup barıp jitsin sizge jir bulup. Hayırlı kеш, исәнмесез, хөрмәтле дусларым, туганнарым, хөрмәтле тамашачыларым. Инде җырламас борын чәчәкләр яудыра башладыгыз. Hayırlı кечләр теләп, сезнең хәер Фатихада үзебезнең җыр кирсен күңелгә дип исемләнгән концерт программабызны башлап җибәрәбез. Инде үзебезнең шушы программаны исемләгән җыр кирсен күңелгә дигән җырны сезгә тәкъдим итәсебез килә. Нариман Камал сүзләре, Зөфәр Хәйретдинов кие, җырлап яшик, моңланып яшик, бәхетле булыгыз, җыр кирсен күңелгә. Тибрәнгән хисләрдән, иң матур төсләрдән, булганда җыр якын күңелгә. Җыр бит ул яшәтә, җыр бит ул яшәртә, картайтмый кешене гомергә. Җыр кирсен күңелгә, һәм калсын гомергә, җырлыйк без матур җырларны. Эх, нинди җыр диеп, сыклансын сөенеп, киләчәк кешесе елларны. Җыр кирсен күңелгә, һәм калсын гомергә, җырлыйк без матур җырларны. Эх, нинди җыр диеп, сыклансын сөенеп, киләчәк кешесе елларны. Җырлардан җырларга, язсын гел җырларга, үтмәсен гомерләр заяга. Чәчәк күк ачылып, сирпеп нур яктылык, тулсын җыр матур җыр дөньяга. Җыр кирсен күңелгә, һәм калсын гомергә, җырлыйк без матур җырларны. Нинди җыр диеп, сыклансын сөенеп, киләчәк кешесе елларны. Саны дугач сагышын, чишмәләр агышын, алдын минем җырыма. Йөрәкләр чатнарда, иң авыр чакларда, кешене коткара җыр гына. Җыр кирсен күңелгә, һәм калсын гомергә, җырлыйк без матур җырларны. Эх, нинди җыр диеп, сыклансын сөенеп, киләчәк кешесе елларны. Җыр кирсен күңелгә, җыр кирсен күңелгә, һәм калсын гомергә, җырлыйк без матур җырларны.
jır deyip sıkılansın seyinip Kileşek kişisi yıllarına nindi jır deyip sıkılansın seyinip Kileşek kişisi yıllarına Kileşek kişisi yıllarına nindi jır deyip sıkılansın seyinip Kileşek kişisi yıllarına Kileşek kişisi yıllarına Нариман абый язган жырны тәкъдим иттем сезгә. Рәхмәт, Нариман абый. Тагын шундый матур җырларыгызны тагын да безгә җиткерегез, без аларны җырларбыз, халыкка җиткерербез. Рәхмәт бик зур итеп. Башлыйм, Нариман абый. Инде хөрмәтле дуслар, чираттагы җырыбызны җырлар алдыннан сезгә бер-ике генә сүз аша барыбызны да яндырган, барыбызны да кидергән, барыбызны да тетрәндергән бер хис турында әйтәсем килә. Бу хисне барыбыз да кичерәбез, ул мәхәббәт. Ярату, мәхәббәт турында сезгә Рөстәм Яхинның бик матур бер җырын тәкъдим итәсем килә. Рәхим итеп тыңлагыз, Зәңгәр кичләр. Kişler boyu ezrim seni koydasın sin ismen nişekinin disin sin Zəngər kişler boyu kütem seni ni komanda kimmisin sin Zəngər kişler boyu Күңелемдә булган хисләремне җырга салып бер туйганышы сөйләр идем Зәңгәр күкнең барлык йолдызларын синең килгән юлларыңа сибәр идем Kişler boyu kütem seni ni komanda kimmisin sin Zəngər kişler boyu ezrim seni koydasın sin ismen nişekinin disin sin Zəngər kişler boyu ezrim seni koydasın sin ismen nişekinin disin sin koydasın sin ismen nişekinin disin sin Рәхмәт бәбкәм. Рәхмәт бик зур иттереп, рәхмәт алкышларыгыз өчен. Җырлыйбыз әле бүген, рәхәтләнеп җырлыйбыз. Сезгә инде чираттагы җырымны тәкъдим итәсем килә. Ильяс Гарипов сүзләренә Габдразак Мингалиев иҗат иткән җыр Ашыкмасын дип атала. Ашыгып, ялгышлыклар эшләргә язмасын һәммәбезгә. Тыңлап үтегез, рәхим итеп, ашыкмасын.
sığınma Turmuş dengizinde kimede Aşıkma seninle gıybet sözüden Kumurlanıp kimler giymegen Her yaşlıka ömür kortluk yazgan Ömür her yazmışның yoldaşı Uz bəxtin uz kulakta senin Uz üzengni olda girməşin Her yaşlığa ömür kortluk yazgan Ömür her yazmışның yoldaşı Uz bəxtin uz kulakta senin Uz üzengni olda girməşin Her yaşlığa ömür kortluk yazgan Ömür her yazmışның yoldaşı Uz bəxtin uz kulakta senin Uz üzengni olda girməşin Uz bəxtin uz kulakta senin Uz üzengni olda girməşin Uz üzengni olda girməşin Рахмет Бекзиритев. Азат Хусейнов, якташым. Рахмет Бекзиритев. Рахмет. Рахмет. Рахмет Бекзиритев. Гомән барыгызга да зур рәхмәтләремне җиткерәсем килә. Чыннан да минем өчен бу бигрәк тә бәхетле, бигрәк бәхетле көн. Ни өчен икәнен соңрак аңлап үтерсез, бәлкем кайберләрегез беләдер, ә кайберләрегез өчен бу бер сер булып калсын әлегә. Инде хәзер хөрмәтле апаларыбыз, хөрмәтле әниләребез, сезгә җыр багышлыйсым килә. Бу залда шулай ук ерак юлларны якын итеп килгән Актаныш районыннан, Зөбәер авылыннан минем әтием белән әнием дә утыра. Бигрәк тә рәхмәт килүегезгә. Менә бит алар. Бу җырны Камәрия апа Валиева үзе килә алмады. Ул инде миңа чәчәкләрен җибәргән. Бик зур рәхмәт аңа, үзе килмәсә дә чәчәкләрен җибәргән өчен, җылы сүзләре өчен, гомумән җырлары өчен аңа рәхмәт. Бу җырны Зөфәр Хәйретдинов белән алар икесе махсус минем әниемә багышлап яздылар. Чөнки аның быел 55 яшьлек юбилее булды. Тагын бер кат әнием сине тәбрик итәм һәм шушы җырны бүләк итеп ал. Һәм башка әниләргә, әбекәйләргә багышлыйсым килә. Туган көнең белән, әнием. Җыелыштык барыбыз да бүген, котлап әнкәй туган көнеңне. Ишетергә назлы, назлы сүзләреңне, күрергә дип нурлы, нурлы йөзеңне. Йөрәгебез әни сиңа узын гомер сәламәтлек бирсен Ходай, сабырлыклар
Құдай сабырлықлар барлық өмірге жетерлер. Әне сенің нұрлы көзлеріңнен бір қойғы яшы тамасын, мәңгі шулай бізге өрнек болып сүндіріп bizini yaşasın. Dilekimiz en iyisine uzun ömür selametlik versin Huday, sabırlıklar varlık ömürge yeterli. Dilekimiz en iyisine uzun ömür selametlik versin Huday, sabırlıklar varlık ömürge yeterli. Turmuş yıllarından odaştırmay bizni yürtüşü. Dilekimiz en iyisine uzun ömür selametlik versin Huday, sabırlıklar varlık ömürge yeterli. Dilekimiz en iyisine uzun ömür selametlik versin Huday, sabırlıklar varlık ömürge yeterli. Versin Huday, sabırlıklar varlık ömürge yeterli. Versin Huday, sabırlıklar varlık ömürge yeterli. Selamet bulayım. Рахмат бик зур иттерим. Дамир Гысметтинов белән Уәйс Бәйрәмов үзләренең сихри иртә дигән җырларын миңа тәкъдим иткәч, мин бу җырны шул хәтле яратып башкардым һәм инде ул минем үз репертуарымда да иң яраткан җырларымның берсе булды. Хәзер сезгә шушы җырымны тәкъдим итәсем килә. Сихри иртәләр дип атала.
Kuşlar bilen birge tüzülür Kuşlar bilen birge tüzülür Kuşlar bilen birge tüzülür Илья Муллагалиева. Hürmetli тамашачылар, хәзер сезнең игътибарыгызга Айрат Багин җитәкчелегендәге шоу-балет башкаруында Текила дип исемләнгән бию тәкъдим итәбез. Hörmәтле тамашачылар, сезнең хузурыгызда Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать академиясенең 4нче курс студенты Марат Нәҗмиевны чакырабыз. Бик зур рәхмәт. Хәзер, хөрмәтле тамашачылар, сезнең игътибарыгызга татар халык җыры ишеттереп китәсем килә. Сагын. Sağnam duzlar, sağnam duzlar, sağnam tuğan ilkeyini şu, sağnam tuğan ilkemini. İlkeyim bilen birge sağnam yaşlı süygen irkemini. İlkeyim bilen birge sağnam yaşlı süygen irkemini.
Qaldı tuğan ilgenem şu qaldı tuğan ilgenem qalmadı tuğan ilgenem qaldı neşke bilgenem qalmadı tuğan ilgenem qaldı neşke bilgenem Sağnam dostlar, sağnam dostlar, sağnam tuğan ilkeyni şu, sağnam tuğan ilkemini. İlkeyim bilen berge sağnam yaşlı süygen irkemini. İlkeyim bilen berge sağnam yaşlı süygen irkemden. Bek zo'r rahmat. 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 Qadrli tomoshabinlar, o'qishlarimiz uchun bek zo'r rahmat. Hozir sizga bir o'sha yangi majrimizni jilib o'tasiz kela. Aydaling Nur. Al suku melekler şah zenger sumulutlarda her nime şiirekeyim birgine minutlarga her nime şiirekeyim birgine minutlarga. Ayrılamız, ayrılamız, ayrılamız küpkeme elle oyga, elle yılga, elle gümürlükkeme elle oyga, elle yılga, elle gümürlükkeme. Ayrılamız, ayrılamız bir irkem kullarına Kileşekten baxtsizlik izmesin yollarını Kileşekten baxtsizlik izmesin yollarını İzmesin yollarını. Bek zo'r rahmat. Marat Najmiyev. Hürmetli tamaşaçılar, hazır sahnaga bir yo'li ikki xotin qiz chig'asi bo'lgach, men o'zim e'lon etarga deb chiqdim hali. Rahim etib qarshilig'iz Tataristonning ot qozongan g'aybatchilari Xurshida bilan Murshida.
орныңа қой. Телефон түгіл, микрофон ол. Тек қана отырайын сен қарышыне. Микрофон көргенді қаршықмысың. Уф. Сөйлегіне. Ей, бәқіттің болмады шының іші нәрседен. Шығарып берелі өзіңнекен. Тез бол. Шабығыз, жетінсінмәгіз. Алло, мына бет, Аллаға шүкір. Қаралы, Мұршиде, мен беттегендей мұндайғына қаршық түгіл. Әлі қайларға тегі жүрмен бетмен. Мен бек зауқлы, бек культурный қаршық. Жүрі бардың шыл сен. Жүрі бардың. Ей, өзіңіне бін. Мына мен беттегендей мұндай концертларға жүрем. Мен мына йылдызлар концертларына ғана жүрем. Мына сен шуны әйт. Мына Мұллығалиева. Ол міне йылдыз ма жоқ ма? Қазір жылдызлар ғына, қазір жүрушылар жоқ. Мұллағалиев әйткен, қараңғы эстрадада яқты йылдыз болғаншы, мен лучший әйбет жүрші боламын деген. Шолай міне. Ал еса дұрыс келгеніміз екен, тоқталы. Мына да сұрамақшы едім сеннен. Міне ол міне біздің телевизорына бөлділер бейт. Міне тынывы ма, тұрты ма, нәрсеге бөлділер сыңаны. Тағын бөлелер ме? Әлі 40-қа бөлселер де жоқ енді жаным. Шол татар телевидениесін қори татар шамны ұныта башладым. Заговори бітсі сталы. Шолай міне. Оралы, кімдер үшін соң, нек бөлділер сыңаны? Бірісі ауыл колхозшылары үшін. Екіншісі шәһәр колхозшылары үшін дейділер. Біздің үшін түгіл енді. Жоқ енді сен нәрсе. Бүгін малай балконда кәже сауып отырам. Кәже сырын балконда. Шоннан соты биш алтырый. Ванушка, бабушка, дие, ты знаешь, почему у козы глаза грустные? Беташи мен айтем, кузина қорамын мен солғанда? Я знаю, дей, потому что у нее муж козел, дей. Мене малай. Дұрыс айткен? Мене малай, бітіріп туалар. Козел бет енді. Бітіріп. Кім білсін тағы? Тұқта енді жәтірмәге отыртырлар, текені отыр. Шул кеженің сүтінің шифалығы малай. Шулай ма? Шул кеженің сүтін іше башлағаш, Алмаз Хамзиннің пілешіне шеш үсе башлады. Шеш үсе башлаған? Аның үз шеші түгіл ма не? Ей, Алмаз Хамзиннің нәрсесі өзінікі деп сұрасың. Білмеген еді. Рәшид Шамқаевның 68 яшылық Софиясы игіз балаға өзді. Шул сүтіні ішкеш. Кет енді. Үйі, ней малақайым, халық саны алсалар ішігін ошасың мысың? Сың ашымағаш нешік кірелер енді олар? Мен кіртмейм, ұшанмейм бірсіне де. Нешлеп? Потому что алдадылар бір күнні ішікке звонить иделер. Глазукка қорасам басып тұра, не дей, ритуальные услуги дей. Всего за полцены предлагаю оргазм в гробу дей. Гроб дегенін аңладым, аның тігісін әстәсің аның. Онысын гробқа кіріп ятқа шоңлатырлар. Алла берсе. Ей, Құдайым, ілік ауыл сайын жүріп, ел сайын еш бірінші еріп, ауылда сарық саналалары ек, қазір халық саналалар дей бұйыл. Сен кім біліп языласыңсың? Сенің бет отаң орыс, онаң башқұрт, өзің мешер. Сен өзің кім болып? Татаркы? Татаркы? Путин да татар екен бейт. Путин татар? Кетінде әліңіздер селек тұрасың тағын. Татар шул Мұхтар Мутиннің жырақ туғаны болып шықты. Нешек енді? Путин, Пугачева да татаркы. Алла ма? Әлфия Пугатулина екен бейт ол. Әлфия? Киркоров та татар ма? Жоқ, гынахасына кірмейм, Киркорова орыс,
но родители татары диделер. Менә шундый хәлләр. Уф, башкорт дигәннән малай, бу башкортның теле әче булса да балы татлы бит. Шул карале, нишләп шулай микән? Соң ул бер корт бит инде ул. Шул башкортта да шул бер корт, бездә дә корт бит инде. Аларның баллары ай хуш исле дә инде, ай тәмле баллы. Кортлары да малай бер түгел бит. Бер түгел Менә татар корты бал җыганда без дип өчеп җыя. Башкорт корты дип җыя баса. Оса. Оса. Менә шул. Безнеке осмай. Эй! Бер рәтем юк. Тимирхан ресторанына барган идем. Нәрсәләр Атравит итеп кайтардылар. Нәрсә ки? Свинина по-мусульмански ашаган идем. Шундый нәрсә дә бармы ни? Уф, кичкә утырам, аякларым авырта, кулларым әйбер тотмый, башым эшләми, йөрәгем бөтенләй типми белсәң Хөршидә. Ничек типсен инде ул? Ай ятсыз, ай ятсыз. Нәрсә булган тагы миңа? Нәрсә булган саңа? Әнә бүген иртүк кенә дә ике җегет чыгып китте үзеңнән. Эй, безнең татар хәтле күремсез. Себерге. Birden bir isen урыным калды, шуны да күмсенәсез. Жарар, Ятсыз. Жарар, үзең дә әнә Җәвит белән күпме җигреп йөрдең артыннан. Җәвит бит Илһам Шакировның абыйсы булып чыкты. Юк әле, тукта нишлисең? Нишләп әйтәсең ул бит яшь кеше. Яшь түгел икән шул, пластичный операция ясап битенә, җирчыкларына күкәй сарысы сылап кына кеше булып йөри икән. Күкәй сарысы. Сәң, Кара әле мин дә сыласам нәрсә булыр микән? эй, сөйләнеп утырма, сиңа 2 вагон күкәй дә җитәрлек түгел. Шулаймы ни? Уф, әйдә киттек, зинһар өчен, әйдә. Йолдызларны ни белән, татар халык бию белән котлыйк та, әйдә, көчкә җыгылам дип утырам. Әйдә, давай. Ну әйдә, Аллай булса. Уй, Ходаем, кара әле алдандым. Нәрсә ки тагын? Салават бит тиздән күп калмады. Мөршид апа кушыларыбыз инде дигән ие. Синең беләнме, салаватмы? Аның вкусы бар бит. Малай хатыны белән икесенә бер малай иҗат итеп куйганнар. Хәзер миңа карамый инде ул. Нишләп карасың син, карашка? Бер көнне сәхнәгә чәчәк менгергәч тә бит тешемне бәреп төшерде, шуп итеп үпте дә. Соң, Салават. тимер теш булгандыр инде бал. Тимердер инде агач булса төшмәсиге. Әйдә бәгыр кисәкәем, әйдә. Саф татар халык биюе әпипәне биебез дә качабыз. Who's the captain of the fucking boat? Who's the captain of the fucking boat?
this. Accomplished. Like this. Accomplished. Like this. Accomplished. Like this. Like this. Радик Бариев һәм Илтизар Мөхәммәтгалиев. Радик Бариев, Илтизар Мөхәммәтгалиев. Кемдер әйдә хәсетләнсен, кемдер әйдә еласын. Уең барда уйдырып сал, җырың барда җырласын. Ни кылсаң да кылганнарың бер көн үзеңә кайта. Һәр моңлы җыру халкыңның гомерен озынайта. Үзенең күңел моңнарын һәм җырларын дәвам итә Лилия Муллагалиева. İniş taşıp akanda, kuş isli mayayında, sanduğaşlar üzüp üzüp, soyrilar akayında, mayayında bule gittin, ok şişekli landışlar, sin benim sünmesmedim, sin bit benim yazmışlar, mayayında bule gittin, ok şişekli landışlar, sin benim sünmesmedim, sin bit benim yazmışlar. Landışlar şeşek atanda, yazның alsu tağında, nazlı güller ankıganda, aşık bitmin tağında, mayayında bule gittin, ok şeşekli landışlar, sin benim sünmesmedim, sin bit benim yazmışlar, mayayında bule gittin, ok şeşekli landışlar, sin benim sünmesmedim, sin bit benim yazmışlar. Sarıqı yaş balıqığanda, salqın iniş buyunda, kubelekler talpınğanda, kimler iken oyunda, ayayında bule gittin, ok şişekli landışlar, sin benim sünmesmedim, sin bit benim yazmışlar, mayayında bule gittin, kuş isli aklandışlar, sin benim sünmesmedim, kuşulsunlar yazmışlar, mayayında bule gittin, kuş isli aklandışlar, sin benim sünmesmedim, kuşulsunlar yazmışlar, mayayında bule gittin, ok şişekli landışlar, sin benim sünmesmedim, kuşulsunlar yazmışlar, kuşulsunlar yazmışlar, kuşulsunlar yazmışlar.
Рахмет бик зур итеп, рахмет бик зур итеп. Җырларыбызны дәвам итәбез. Соңлап кала алырмын бит, йөрәк пәрдәмә төреп, иясе бар ярына сөйдем, югалтасым гына белеп, яшьле дуза күзе ярмый, үзне сөю газабы, уртак сөю бит ул дуслар, мәхәббәтнең тозагы, яшьле дуза күзе ярмый, үзне сөю газабы, уртак сөю бит ул дуслар, мәхәббәтнең тозагы. Яратуың хакымы дисең, уйнашыны бергә, ни сәбәптер телем бармый, сөям бөеп әйтергә, яшьле дуза күзе ярмый, үзне сөю газабы, уртак сөю бит ул дуслар, мәхәббәтнең тозагы, яшьле дуза күзе ярмый, үзне сөю газабы, уртак сөю бит ул дуслар, мәхәббәтнең тозагы. Гафу ит мине, көндәшем, бүтән түкмә күз яшем, мине бәхетле була алмам, алып кешем өлешем, яшьле дуза күзе ярмый, үзне сөю газабы, уртак сөю бит ул дуслар, мәхәббәтнең тозагы, яшьле дуза күзе ярмый, үзне сөю газабы, уртак сөю бит ул дуслар, мәхәббәтнең тозагы, уртак сөю бит ул дуслар, мәхәббәтнең тозагы, уртак сөю бит ул дуслар, мәхәббәтнең тозагы. Рәхмәт, рәхмәт бик зур итеп. Шундый матур чәчәкләрегез, рәхмәт бик зур иттереп. Хөрмәтле дуслар, инде рәхәтләндереп, баянга җырламасак, чыннан да ул концерт булмый. Дөрес бит, баян бит ул безнең иң борынгылардан килгән татар моңнары. Шуңа инде татар халык җырын сезгә тәкъдим итәсем килә. Халык җыры Гөлҗамал. Şemdellerde gene utlar yana Gülcamal җиткән кызлар
Егедер жіп Ерлилер Мәржен қызларының қолы ауыр жаны сүйгенлерінің Ниндигіне егетке барырбыз деп діл жамал құлақтан құлаққа қызыларбыз сөйлейлер Мәржен қызларының қолы ауыр жаны сүйгенлерінің ауыр жан сүйгенлерінің Баянда Илнур Хамидуллин. Миңа ярдәм итүче Хамиде рәхмәт бик зур дип. Рәхмәт бик зур итеп. Рәхмәт. Хөрмәтле дусларым, инде әнием белән әтиемнең залда икәнен әйтеп үттем. Зөбәер авылыннан килгәннәрен дә әйтеп үттем. Әмма инде туган авылым турында әгәр дә җыр җырламасам, туган авылындагы яшәгән туганнарым, дусларым, авылдашларым ачуланыр. Хөрмәтле дусларым, сезгә җиткерәсем килә. Роберт Абый Миңнуллин сүзләре, Илгиз Закиров кие, Зөбәер авылы җыры. Бу инде минем туган авылым. Әйдәгез минем белән бергә безнең кичкенә генә Бажана елгасы булган, кичкенә генә тау булган Зөбәер авылына кайтып килик.
çifteyinde kılbımız yoktur seni sağınmadan günümüz imin gene ömür geçer oğlumuz beyer anlarından uzak biz şadlığımız gübeyer imin gene ömür geçer oğlumuz beyer anlarından uzak biz şadlığımız Қайтқан сайын ерақтан қоршы ала қошқа таулар күткен шақта неге бізге башқа тау имен генә өмір кешер ауылымыз бәйер қайнарыңнан uzak біз шатлығымыз Тоқтаныштағы ғади бір ауылдар сен кімгәдір тек сен бізге бик тә ғазиз сен бит бізге бірден бір имен генә өмір кешер ауылымыз бәйер қайнарыңнан uzak біз шатлығымыз көбәйер имен генә өмір кешер ауылымыз бәйер қайнарыңнан uzak біз шатлығымыз имен генә өмір кешер ауылымыз бәйер қайнарыңнан uzak біз шатлығымыз көбәйер имен генә өмір кешер ауылымыз бәйер қайнарыңнан uzak біз шатлығымыз көбәйер урамдарыңнан uzak біз шатлығымыз көбәйер шатлығымыз көбәйер ауыл қайымыз бәйер Збәйер Рахмәт бик зур итеп. Рахмәт бик зур итеп. Хөрмәтле дуслар, үзегез күргәнчә, безнең актыялыклы әниләребез, апаларыбызга багышлап, үз әниемә багышлап, җырлап үттем. Һәм менә ерак юлларны якын итеп, мин килдем дә миңа җыр да җырламады дияр әти. Хәзер әтием, әнием, сезгә багышлыйм икегезгә. Һәм инде һәрбер кешенең әтисе, әнисенә булган бүләге булсын бу миннән. Рәхим итеп тыңлагыз, әткәй, әнкәй сүзләре.
Nişledik biz, nişlerimiz biz kübeytilmegen söz. Tuğan yoklarını sağınıp, qori daldı düz. Gitmem inen sen yiraklarga, bu enkey söze. Olmanda sen yiraklarda, bu enkey söze. Gitmem inen sen yiraklarga, bu enkey söze. Olmanda sen yiraklarda, bu enkey söze. Qaytarbızda, barırbızda bizning tuğan yoqlarga. Qarşılarga çıksa ide, tuğanlarda, dostlarda. Gitmem inen sen yiraklarga, bu enkey söze. Olmanda sen yiraklarda, bu enkey söze. Gitmem inen sen yiraklarga, bu enkey söze. Olmanda sen yiraklarda, bu enkey söze. Gitmem inen sen yiraklarga, bu enkey söze. Olmanda sen yiraklarda, bu enkey söze. Gitmem inen sen yiraklarga, bu enkey söze. Olmanda sen yiraklarda, bu enkey söze. Olmanda sen yiraklarda, bu enkey söze. Olmanda sen yiraklarda, bu enkey söze. Кеттік достарым, жырлыйбыз, бейбіз. Bir minutqa келсәңші. Тормышымның юлларында ник очраттым мин сине, мәхәббәтеңнең утына жәлләни салдың мине. Эх, җаным күрсәңче, бер минутка килсәңче, өзелеп сагынганда юатып ла китсәңче. Эх, җаным күрсәңче, бер минутка килсәңче, өзелеп сагынганда юатып ла китсәңче. Күрмәгән чакларымда бит тыныч иде йөрәгем, күргәч синең күзләреңне утта яна йөрәгем. Эх, җаным күрсәңче, бер минутка килсәңче, өзелеп сагынганда юатып ла китсәңче. Эх, җаным күрсәңче, бер минутка килсәңче, өзелеп сагынганда юатып ла китсәңче.
Üzülüp sağınganda yıllatıp la gitsengşe Jan yemı görsengşe Birimi yumurtqa kilesengşe Üzülüp sağınganda yıllatıp la gitsengşe Jan yemı görsengşe Birimi yumurtqa kilesengşe Üzülüp sağınganda yıllatıp la gitsengşe Jan yemı görsengşe Birimi yumurtqa kilesengşe Üzülüp sağınganda yıllatıp la gitsengşe Üzülüp sağınganda yıllatıp la gitsengşe Üzülüp sağınganda yıllatıp la gitsengşe Лилия Муллагалиева һәм Айрат Багин җитәкчелегендәге шоу-балет. Лилия Муллагалиева. Сара Садыкова музыкасы, Омар Бәширов сүзләре, Җидегән чишмә. Казан Нуры оркестрына кушылып, Лилия Муллагалиева җырлый. Җидегән чишмәләрдә җиде улак челтер ага көмеш сулар ага кошлар сайрый шул чакларда бигрәк яман сул көмеш сулар ага кошлар сайрый шул чакларда бигрәк яман сул Җидегән чишмәләргә йөзек салдым Җидегән йылдыз күреп калсын дип җан ашалсын да куансын вәгъдәләрем булып калсын дип Җидегән чишмәләрнең талы бөгелә әкрен искән җәйге җилләрдә сез каласыз инде Biz китәбез ерак җирләргә
җирләргә. Hürmetli dostlarım, sizge tağın bir Tatar халык җырын тәкъдим итәсебез килә. Рәхмәт бик зур иттереп, исән шамилме? Рәхмәт. Бергәләп җырлыйбыз, сүзләрен барыбыз да белә. Татар халык җыры күп бәләгем. Жырлап җибәрәм икән. Ул да мине сагынганда күбәләгем түгәрәгем. Асылы кышым сандугачым җырлап җибәрәм икән. Тау астында салкын шишмә түгәрәк. Тау астында салкын шишмә түгәрәк. Очып барып кайтыр идем күбәләгем түгәрәгем. Асылы кышым сандугачым әгәр булсам күбәләк. Очып барып кайтыр идем күбәләгем түгәрәгем. Асылы кышым сандугачым әгәр булсам күбәләк. Күбәләкләр бик күбалар, ләкин ышканы сирәк. Күбәләкләр бик күбалар, ләкин ышканы сирәк. Үзеңә тиң күбәләкне, күбәләгем түгәрәгем. Асылы кышым сандугачым сайлый белергә кирәк. Үзеңә тиң күбәләкне, күбәләгем түгәрәгем. Асылы кышым сандугачым сайлый белергә кирәк. Күбәләгем түгәрәгем. Асылы кышым сандугачым сайлый белергә кирәк. Үзеңә тиң күбәләкне, күбәләгем түгәрәгем. Асылы кышым сандугач сайлый белергә кирәк. Лилия Муллагалиева. Казан Нуры халык уен кораллары оркестры. Дирижер Расим Ильясов. Рәхмәт бик зур итеп. Мөхтәрәм җәмәгать, шулай бер вакыт табиб доктор янына бик зур гына гәүдәле, бик симез генә бер кеше килгән. Бәлки ул менә минем кебегрәк булгандыр инде. Бәлки миннән дә тазарак булгандыр. Килгән дә бу зарлана икән. Карагыз әле, доктор, мин бик каты авырыйм. Симерү шириннән бик каты интегәм, төннәрен йоклый алмыйм, бөтен җирем тирләп чыга. Көндезләрен йөри-йөри аякларымның хәле бетә. Зинһар миңа ябыгырга булышмассыз микән, бер рецепт язып бирмәссез микән дип зарлана икән. Булышырбыз дип әйтә ди табиб. Кипкән кыяр кебек кенә калырсың, ябыгырсың. Хәзер медицина бик көчле дип әйтә ди.
Мен сізге диетик туклану белгілейм деп айтады. Ертең тұрғашта тауық қанатының бір қитылшығын ашыйсың, бір тілім ипей, бір кесек сыр, бір алма. Қарағыз әлі, доктор. Ол сіз санаған әйбірлердің барсысында ашағаншы ашарғама, ашағаш ашарғама деп сөйледі. Була бит менә шундый мәңге туймас құш тамақ ашамсақ кешеләр еме. Була инде, мен үзем дә шундыйрак. Менә һәр бер якта андый кешеләрне үзләренчә атап йөртәләр. Менә мәсәлән Татарстанның Нурлат районында андый кешеләрне аяклы бәлеш дип йөртәләр. Нурлатка күрше генә безнең Ширмешән районы бар. Анда инде мишәр абзыйлары тәкәллеф саклап тормыйлар. Казанча итеп әйтсәк, церемоница итмиләр. Берникадәр усалрак итеп дуңгыз бәлеше диләр. Я булмаса тагын бер варианты бар. Фәлән абзыйның кызы мукшы биясе кебек симергән диләр. Нишләп алай әйтә торганнардыр? Мардываларның атлары шундый зур гәүдәле була торгандырмы инде? Белмәссең. Казан каласында юк исә безнең мишәрләр дә яшәми инде. Шулай да менә биредә моннан 1-2 генә квартал дип әйтик, шушы җирлектә яшәүче Казан татарлары андый симез кешеләрне атар өчен үз сүзләрен уйлап тапканнар. Андый кешеләрне бик матур гына әйтеп, хәдәши әбрәкәй диләр. Бу егет чыкты да әллә нинди ямьсез сүзләр сөйли башлады дип уйлыйсыздыр инде. Максатым һич кенә дә андый ямьсез сүзләр сөйләү түгел, бары тик менә шундый мукшы биясе, дуңгыз бәлеше кебек симез кешеләр турында бер юмористик шигырь генә укып китмәкче идем. Маннур Саттаров, тамаша. 3 көн инде роль бүләбез, бер тамаша куярга. 3 егетнең теләге бар, Хәлил булып уйларга. Җитәкчебез Хисам абзый, мин булай уйлыйм ди. Пьесада 3 Хәлил юк, аны үзем уйлыйм. Кич сәхнәдә авыл өе көмелгән ай нурына, түр бакчадан егет җырлый, кушылып гармонына. Сөйләрегә сынаны булса, о Галия бану сылва миркәм, тәрәхәзәңе дине тартып ал. Сөйләрегә сынаны булса, о Галия бану тарткан иде, Хәлил китте ышкынып, дөбер шатыр барып төште, кызлар көлә кычкырып, кран белән күтәртегез, ыргак төшер Хәлилгә. Хәлил менде тәрәзәгә, атланып Исмәгыйлгә. Астан суфлер йодрык төя артык уенчыларга. Юк булыгыз сәхнәдән ди, иртә сезгә чыгарга. Ярты Хәлил эчке якта, тышта ярты гәүдәсе. Аталы кызлы сөйриләр, сыймай Худа бәндәсе. Каршыгы кычкыра залдан, азапланма Хисам ди. Тәрәзәдән кая сиңа ишектән кер, сыйсаң ди. Инде ишектән сөйриләр, калмагач бүтән чара. Егылган атны камчылый, каршыгы йөзе кара. Әйтте бит син карт аюга, каптырылмый тимәң дип. Яшь егет роленә сыймас синең кебек кибән дип. Инде дуслар, өстәп әйтим, үземнән бер фәлсәфә. Тыйыла белү кирәк кайчак. Кулыңнан эш килмәсә, менә шулай. Хөрмәтле дуслар, инде безнең концертыбызны яна Айрат Багин җитәкчелегендәге шоу-балет дәвам итә. Сез алар башкаруында Фламенко дип исемләнгән испан биюен күрерсез.
Қайрат Багин жетекшілігіндегі шоу балет түркімі. Hürmetli tomoshachilar, sahnamiz turine o'zi yozgan jırlarını boshqaruv uchun yosh jirchi, Qozon davlat madaniyat ham san'at akademiyasining 3-kurs studenti Marsel Vag'izovni chaqiramiz. Менә хәзер башкарачак җырымны сезгә игътибарыгызга тәкъдим иткәнче бер нәрсә турында әйтеп китәсем килә. Менә беренче бүлектә җырлаган Маратны, Лилияны һәм мине бәйли торган бер үзенчәлек бар. Ул да булса безнең вокал буенча укытучыбыз, без яраткан, иң яраткан икенче әнибез булган безнең өчен. Венера Паганиева. Ул бүген шушы залда утыра. Күрнегез сезнең каршын, апа. Biz рәхмәт. Һәм менә укырга кергәннән соң инде аңа үзебезнең булган мәхәббәтебезне мин ноталарга салдым. Ягъни җыр яздым. Һәм аңа шушы җырны аңа дагын шулай ук менә тиздән укытучылар көне җитәчәк, шулай бит инде. Һәм шушы залда утыра торган барлык укытучыларны котлап, әлбәттә аларга безнең белән җиңел түгел, бер кеше белән. Шуңа күрә барлык укытучыларга һәм Венера апа сезнең өчен Минзифа Мөхәммәд өчен сүзләренә, үзем язган җырларымның иң матур җырларының берсе укытучыма, сезнең өчен барысы сезнең өчен генә.
рәхмәт. Марсель Вагизов. Sında selen yoluyum sina min bugün Sen bolğanğa күрә нидер көтүп Өмет итеп яши күңелем Киләчәгем син булмасаң әгәр Сүнәр иде өмет хыялым Алдансам да киләчәге булсын Яшә булсын дөньяның Киләчәгем син булмасаң әгәр Сүнәр иде өмет хыялым Алдансам да киләчәге булсын Яшә булсын дөньяның Язган хатым аша бар халкыма Бәхет сорыйм синнән киләчәк Шул хатымны ак бузатым минем Ак канатым сиңа илтәчәк Киләчәгем син булмасаң әгәр Сүнәр иде өмет хыялым Алдансам да киләчәге булсын Яшә булсын дөньяның Халкым белән бергә яшәгәнгә бәхетле итеп сизәм үземне Бәхетле мин Ходай каршысында әйтә алсам шушы сүземне Киләчәгем син булмасаң әгәр Сүнәр иде өмет хыялым Алдансам да киләчәге булсын Яшә булсын дөньяның Киләчәгем син булмасаң әгәр Сүнәр иде өмет хыялым Алдансам да киләчәге булсын Яшә булсын
Айрат Багин жетекшілігіндегі шоу балет түркімі. Рахмет сізге, егітлер, қызлар. Рахмет Бекзүритер. Рахмет Бекзүритер. Бүгін менім не үшін бақытлы күн екені аңладыңыз инде. Шынында мені бүгін туған күнім. Хаминді әйтіп өтесім келе. Рахмет сізге, халқым. Туған күнінде bu xatlı халықны жиып өткерген кіші юқтыр әлі бұл дүнияда. Ең бақытлы кіші мен бүгін. Рахмет сізге. Құрметлі достар, Бейіктау районында бір шуңдай матур ауыл бар. Ол ауыл Үле деп атала. Қазір шул ауыл турында сізге жырлап өтесім келе. Рәхим етіп тыңлаңыз.
Рахмет бик зур итеп. Рахмет бик зур итеп. Хөрмәтле дусларым, һәр вакытта да сезнең яныгызда сөйгән ярларыгыз булсын. Һәр вакытта сезнең яныгызда якын дусларыгыз булсын. Шундый теләктә калам һәм инде сезгә чираттагы җырымны бүләк итәсем килә. Гомер юлдашың булыймчы дип атала. Yaşama
жағандай қағынды да сүнді кетті сүйіксіз бұлат болып тек салқыны қолыды жаны өтіп тек ялқыны қолыда көңіл тулып сан дуғашсыз қолыда көңіл
Рәхмәт бик зур итеп. Хөрмәтле дусларым, җылы алкышларыгыз белән мине шушылай җырларга өндәп торганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Киләчәктә дә безгә очрашып яшәргә язсын. Сез миндә, мин сездә кунакта булыйм. Җыр һәрвакыт безнең юлдашыбыз булсын. Шундый теләктә без үзебезнең җырларыбызны дәвам итеп, инде бәлкем ахырына җиттек дисәк тә ярый. Ләкин әле ашыкмагыз. Җырларыбызның иң асылларын тәкъдим итәбез. Илгиз Закиров кие Сау булашу. Бергәләп җырлыйбыз. Зәңгәр яулы гыйзә поезд чаба, ялын тәпи йөгерә яшь каеннар миңа таба. Барыр юлым иркен басу кырлар аша үтә, алда мине янар учак булып өмет көтә. Барыр юлым иркен басу кырлар аша үтә, алда мине янар учак булып өмет көтә. Поезд дулкынланып юллар атлып кала. Туган җирем мине гүзәл җирем назлап бара. Китми булмый сукмакларым кырлар аша үтә. Айлы кичтә янар учак булып өмет көтә. Китми булмый сукмакларым кырлар аша үтә. Айлы кичтә янар учак булып өмет көтә. Зәңгәр яулы гыйзә поезд чаба, ялын тәпи йөгерә яшь каеннар миңа таба. Юллар көтә мине, җырлар көтә, шуңа китәм. Аерылу сездән бигрәк авыр икән. Юллар көтә мине, җырлар көтә, шуңа китәм. Аерылу сездән бигрәк авыр икән. Юллар көтә мине, җырлар көтә, шуңа китәм. Аерылу сездән бигрәк авыр икән. Юллар көтә мине, җырлар көтә, шуңа китәм. Аерылу сездән бигрәк авыр икән. Аерылу сездән бигрәк авыр икән. Аерылу сездән бигрәк авыр икән. Лилия Муллагалиева. Хөрмәтле дуслар, Лилияның бүгенге зур концертын оештыруда ярдәм иткән химаячеләребезне, спонсорларыбызны зур рәхмәт хисләре белән атап узабыз. Булар Татфонд Банк, Татспиртпром һәм Наско Татарстан компанияләре. Biz аларга алдагы эшләрендә зур уңышлар, саулык, сәламәтлек, ак бәхетләр телибез. Рәхмәт сезгә. Бүгенге концертта катнаштылар. Яшь җырчылар Марсель Вагызов, Марат Нәҗмиев, Айрат Бакин җитәкчелегендәге шоу-балет, гитарада Дамир Җиһаншин, баянчы Илнур Хәмидуллин, синтезаторда Руфина Гыйләҗева, клоуннар Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать академиясенең яшь артисткалары, тавыш режиссеры Эдгар Юсупов концертны алып бардылар Илдар Кыямов һәм Миләүшә Сибгатуллина.
жырлап яшик, мұңланып яшик, ширләмик, күршергә язсын. Рәхмәт сезгә, дусларым, рәхмәт сезгә, тамашачыларым минем.